Әллә ниләр булды бу дөньяга? Әллә инде каргыш төштеме? Тату гына яшәп яткан чакта кайдан чыкты фашист төркеме? Ни булса да бездән генә тормый, каршы барып булмый язмышка. Бер авылда туган ике яшьти бергә китеп барды сугышка. Куркынычлар аша иңне иңгә куеп, күпме авыр юллар үттеләр. Ачлы, туклы, күпме йокысыз төннәр иреннәрен тешләп түзделәр. Алар үткәннәрне искә ала иде, торган чакта сугыш тукталып. Көннәр, атна, айлар шулай узды, кайгы шатлык бергә буталып. Иртән яшьтиләрнең берсе чыгып китте, сугыш кирәк юраклары алырга. Кичен кайткач тәмәкесен куйды, дусын көтеп бергә тартырга. Эче пошып әрле-бирле йөрде, начар уйлар килде башына, тынычлыгын җуеп түзә алмай эзләп китте сугыш кырына. Таныш сукмаклардан тиз-тиз атлап, сизмәде дә килеп җиткәнен, ишетәсе килде авылдаштан «Мин монда бит яшьти» дигәнен. Аяк буыннары кинәт йомшап китте, алып төшеп китте упкынга. Авылдашы белән төзегән окоплары әйләнгән бер тирән чокырга. Снарядлар шартлап җимерелгән, күмер көлгә калган окоплар, әле суынып та өлгермәгән, күпме ята батыр солдатлар. Юк, һич тә мөмкин түгел, төшкә генә миңа керәдер, классташымның канлы сүрәте күзләремә генә күренәдер. Тезләнде дә алды кочагына яшьтиенең җансыз гәүдәсен. Эй, Ходаем, сакла солдатларны, шитләп уздыр кайгы хәсрәтен. Башын салып яшьти күкрәгенә бармаклары белән җирне тырнады. Күз яшьләре беткәнчегә кадәр үксеп озак елады. Син кайгырма, яшьти, мин барында, диеп хәзер кемнәр ятыр? Тур, йоклама, әйдә тартабыз дип. Кемнәр иртә таңнан уятыр. Иртә кичен кем кайнатыр шәйләр, моңсу чакта кемнәр җыр-җырлар. Ниләр күреп, ниләр эшләсәк тә, уртак булды кайгы шатлыклар. Юл буенда автоматын кысып, яшьли күзен төбәп еракка, кулын булгап, дустын озатып калды. Китеп юалганчы уфукка. Ул ант итте авылдашы өчен, дошманнардан үчен кыласын. Йөрәгенә кысты яшьтиенең истәлеккә калган фотосын.